Беләмесез, сез милләт яшәешен яктыртып бара торган татарлар тапшыруын карыйсыз. Бу атнада студияда мин Эльвира Хөснетдинова эшлим. Бүген безнең программада җанисәп алдыннан милләттәшләребез фикере. Үзеңә исеңә төшерергә кирәк. Мин татар бит әле, мин шушы милләттән бит әле дигән фактор бик мөһим. Удмуртиядә бөтен Россия татар журналистлары форумы узды. Бәлкім безгә татар телендә газетларны яшьләрне күбрәк тартыр өчен яшьләр турында язарга һәм икенчедән рус телендәге кушымта куяргадыр дип уйлыйм. Свердлов өлкәсе Красноуфим шәһәреннән Мәүлидә Әхтәмова милләт сагында. 3 балам бар. Әлхәмдүлилләһ шөкер. Иң бәхетле әнеймен. Буадан күп тамашачыларын яраткан артисты Әминә Шәрәфетдинова турында сюжет. Сиңа бер роль бар, Әмин апа. Синеке ул Григорий Киевләрендә пал итер роле. Менә шуннан киттем. Дөньяда көн сайын яңалыклар булып тора. Билгеле, безгә милләттәшләребез белән бәйле вакыйгалар мөһим. Тапшыруыбызны татар дөньясы яңалыклары белән башлыйбыз. Киләсе уку елында Әлмәттә Түбән Камада Адымнар мәктәбе ачылырга тиеш. Бу хакта дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев Казан кирмәнендә узган киңәшмәдә белдерде. Бүген Татарстанның Казан, Чаллы, Алабуга шәһәрләрендә һәм Актанышта 3 телле мәктәпләр эшли. Тукай районы Яңа Бүләк авылында Илһам Шакировның музей йортын төзекләндерәләр. Аны Татарстанның туристик программасына кертергә телиләр. Төркиядә фәнни җыенда Габдрәшит Ибраһимның татар мәдрәсәләренә карашын анализладылар. Халыкара төркичелек тикшеренүләре төрки җәдитчелек дип исемләнгән халыкара симпозиумда атаклы мәгърифәтче турында Галим Исмәгыйль Түркоğlu Идел-Урал төбәгендәге мәдрәсә мәктәпләренең корылу максатлары, эшчәнлекләре, татар башкорт халкының ул чордагы менталитеты, аларның хаҗ сәфәрләре турында тәфсилле аңлатмаларын китерде. Казан метросында туган телләр поезды йөри башлады. Бу акция ел ахырына кадәр дәвам итә. Гадәти булмаган поезд пассажирлары татар, рус, марый, чуваш, мордва, удмурт, грузин, үзбәк, азәрбайҗан һәм башка телләрдә популяр фразаларны белә ала. Поездлар милли рәсемнәр белән бизәлгән. 1 октябрьдан Татарстанда ислам нигезләре буенча мәчет каршындагы курслар башлана. Быел бушлай дәресләр республиканың 700дән артык мәчетендә үткәреләчәк. Курсларга 25 меңләп тыңлаучы йөрер дип көтелә. Аларга 1000 якын мөгаллим дини белем бирәчәк. Самар өлкәсендәге Кындырча елгасы буендагы сугышка багышланган утырыш узды. Анда 14нче гасырдагы Урта Азия әмире Аксак Тимер һәм Алтын Урда ханы Туктамыш арасындагы Кындырча елгасы буендагы сугышны искә алдылар. Утырышта Татарстан тарихчылары белән бер рәттән чит илләрдән килгән белгечләр дә катнашты. Язучы Марат Кәбировка Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе исеме бирелде. Ростов өлкәсенең Шахта шәһәрендә мәчет сатуга куелган. Айвитада аның 1 миллион 150 мең сумга сатылу турында игълан тора. Аны сатуга Ростов өлкәсе мөфтие Флюр Арсланов куйган. Бина аның үз исеменә язылган. Яңа гасыр каналының татарлар тапшыруы баш мөхәррире Ләйсәнә Садретдиновага Татарстанның фидакар хезмәте өчен медале бирелде. Медальне Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов милли җыен вакытында тантаналы төстә тапшырды. Котлыйбыз. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без сезнең белән һәр даим элемтәдә. Татар дөньясында булган яңалыкларны сез дә безгә юллый аласыз. Адресыбыз экранда. Бөтен Россия халык санын алу алдыннан Бөтен дөнья татар конгрессы милләт җыенын уздырды. Россиянең төрле өлкәләреннән җыелган милләттәшләребез әлеге вакыйганы бик дулкынланып кабул итте. Татар халкы зур сынау алдында тора һәм ул аны лаеклы итеп уздырыр. Төрле җирлекләрдән җыелган татарлар шулай дип җиткерде. 2 көн барган вакыйга урынында безнең төшерү төркеме дә эшләде. Менә инде икенче тапкыр милләт җыены Казанга бөтен дөньяга сибереп яшәүче милләттәшләребезне җыя. Быел ул Россиянең 70 һәм инде чит илләрдән 500дән артык милләттәшебезне җыйды. 2 көнгә барган вакыйганың беренче көнне милли шура утырышы белән башланып китте. Билгеле инде аның төп соравы әлбәттә халык санын алу мәсьәләсе. Халык саны алдыннан без шулай ук борчылып торабыз. 2002 елда бездә Удмуртиядә
110 татар булса, 2010 елда бу саныбыз безнең 98 меңгә калды. Һәм инде менә быелгы халык санын алуны, аның нәтиҗәләрен без инде зур борчылу белән көтәбез. Чөнки ул глобализациядә үзенең эшен эшли, катнаш гаиләләрдә ничек кенә булмасын, без инде бирешмибез, эшләргә тырышабыз. Барлык оешмаларыбыз бердән булып, бергә булып эшлибез, Аллага шөкер. Бер сүзне сөйлибез һәм халык белән дә тыгыз элемтәдә торабыз. Мин телим бөтенебезгә дә, менә бу 15 көндә бу безнең әманәт егетләр. Әманәт һәрбер өлкәдә, һәрбер гаиләдә, һәрбер авылда, һәрбер районда кыенсынмыйча юлын табып ул результатына барышырга кирәк. Татар саны Россия күләмендә елдан-ел артырга тиеш. Милли шура утырышында катнашучылар үзләрен борчыган сорауларга җавап ала, тәкъдимнәрен кертә алды. Билгеле, халык санын алу мәсьәләсе дигәндә Яңа гасыр телерадио компаниясе да гаҗәеп җаваплы эш башкара. Милләттәшләребезнең бу юнәлеш буенча да сораулары бар иде. Дөньяга сибелеп яшәүче татарларның, милләттәшләребезнең шул исәптән безнең дә иң яратып кара торган тапшырулар татарлар тапшыруы. Халкым минем тапшыруы. Халкым минем тапшыруы иртәнге сәгать 5-тә бирәләр. Кеше көлкесе бит ул. Яратып кара торган тапшыруны куелдын шул тыймы Татарстан калмас. Сезнең мөмкинлегегез бар бит. Сен харчын. Без 2 ел элек инде монда җыелып утырганда, без положение о членстве в Конгрессе, менә шундый бер проект иткәнек, сөйләшкәнек аны. Аны сөйләй башладык. Бу пандемия безне бераз китте, читкә җибәрде бит. Менә минем тәкъдим бар шушы положениене нигезләмәгә килергә, аны җиренә җиткереп эшләп бетерергә. Утырышта күп сорауларга җавап табарга тырыштылар. Безнең төп мөнәсәбәт монда җыелгачтан өстәл артында мин әйтмәдем түгел, менә бер-бер белән аралашу. Әгәр мөмкин булса, үзегезнең графикка куегыз әле 29-30 ноябрьдә Казанда булырга, һәм инде 30 көнне безнең президентыбызның инде ул графикында менә шушы деловой партнер Татарстан нигезендә очрашу булачак. Аңынча зур сынауны үтәсе бар. Безнең Башкортстанда үткән бу җана алу исәпләрендә миллионнар артык татар бар иде. Быелгы елда да шулай калыр дип өметләнәм мин, чөнки ул татарлар берсе дә күчеп китмәгәндер дип уйлыйм, чөнки безнең Башкортстан бик чәчкә атып, матур итеп яшәп килә. Шулай булгач инде бөтен өстендә активна катнашып, үзебезнең татарлыгыбызны исбат итеп, матур иттереп, һәрбер дебезне текшереп яздырганда, матур иттереп шушы бәйрәмне уздырырга яз. Син кем генә булсаң да, акчаңны бир, күңелеңне бир, җаныңны бир, әмма сиреңне бирмә. Көннәреңне сана, казанышларыңны сана, büyüklәреңне сана, әмма җиреңне санатма. Эшеңнән канагать бул, сөйгәнеңнән канагать бул, халкыңнан канагать бул, әмма үзеңнән канагать булма. Агач үстер, бала үстер, ярлыларны сакла, әмма уч саклама. Дәгъват ит, гайрат ит, хөрмәт ит, гафу ит, әмма хыянат итмә. Китап укы, һөнәр укы, дөнья укы, әмма ләгънәт укыма. Күңел ал, юлдаш ал, дус ал, әмма бәддуа алма. Якын бул, таныш бул, аралашучан бул, әмма кул булма. Тугры бул, акыллы бул, алдынгы бул, заманча бул, әмма иелмә, бөгелмә. Хафалан, сүзеңне әйт, эшеңне төзәт, әмма тутыкма. Этел, куыл, ватыл, әмма сатылма. Милләт җыенының 2нче көнендә пленар утырыш узды. Бу көнне дә милләттәшләребез белән күп аралаштык. Без аларның фикерләрен үзебезнең сәхифәләребездә һәр даим җиткереп торырбыз. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Казан. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның 2нче өлешендә. Удмуртиядә бөтен Россия татар журналистлары форумы узды. Бәлкем безгә татар телендә газетларны, яшьләрне күбрәк тартыр өчен яшьләр турында язарга һәм икенчедән рус телендәге кушымта куяргадыр дип уйлыйм мин. Свердлов өлкәсе Красноуфим шәһәреннән Мәүлидә Әхтәмова милләт сагында. Эш балам бар. Әлхәмдүлилләһ шөкер. Иң бәхетле әнеймен.
Буадан күп тамашачыларын яраткан артисты Әминә Шәрәфетдинова турында сюжет. Сиңа бер роль бар, Әмин апа. Синекол Гыргырий кияүләрендә Пал ити роле. Менә шуннан киттем. Удмуртияда бөтен Россия татар журналистлары форумы узды. Ижауга Мәскәү, Санкт-Петербург, Казан шәһәрләрендә, Әстерхан, Самара, Оренбург, Ульяновск, Чиләбе, Омск, Түбән Новгород, Киров өлкәләрендә, Марий Эл Республикасында татар телендә нәшер ителүче матбугат чаралары журналистлары, Бөтендөнья татар конгрессы, Татмедиа агентлыгы вәкилләре җыелды. Форум Удмуртияда нәшер ителүче Яңарыш газетасының 30 еллыгы уңаеннан оештырылган иде. Чарада катнашучылар милли басма газеталарының, телерадио тапшыруларының бүгенгесе һәм киләчәге турында фикер алышты, тәҗрибә уртаклашты. Тулырак алдагы сюжетта. Форум кунакларны Ижаудагы 107-нче балалар бакчасы, Җәмигъ мәчете, 97-нче Хөсәен Фәйзхан исемендәге мәктәп белән таныштырудан башланды. Бүтән балалар да безнең татар телен өйрәнәләр. Чарада катнашучылар Удмуртиядәге милли мәгариф, дин өлкәсендә барган эшчәнлекне югары бәяләделәр. Күпләр өчен бу тәҗрибә уртаклашу мәйданчыгы да иде. Садикларны күргәч инде балалар бакчасын, мәктәп, менә ул мәктәпне, мәчетне, монда гөрләп тора икән бөтен нәрсә. Бик күп тәҗрибә булды моңа. Киләчәк көннәрдә, айларда, елларда дигән шикелле үзебездә дә шундый нәрсә башкарабыз дип уйлыйбыз инде. Форум Ижауның халыклар дуслыгы йортында дәвам итте. Биредә республика җитәкчелеге, мәгариф өлкәсендә эшләүчеләр, милли активистлар катнашында түгәрәк өстәл оештырылган иде. Татар телендә нәшер ителүче газеталарның тиражын саклау, яшьләрне җәлеп итү, сүз әнә шул турыда барды. Бүгенге көндә мин хәтта уйлап йөрим, бәлкем безгә татар телендә газетларны яшьләрне күбрәк тартыр өчен яшьләр турында язарга һәм икенчедән рус телендәге кушымта куяргадыр дип уйлыйм мин. Тәрҗемә итеп, дубляж формасында бәлкем аны эшләргәдер, яшьләр укысын өчен, башка кешеләр укыр өчен. Регионнарда эшләүче журналистларны борчыган тагын бер мәсьәлә газетаны тарату. Мәсәлән, авылларда почта бүлекләренең ябылуы милли басмаларның тиражы кимүенә китерә. Яңарышта моңа үзенә күрә бер үзенчәлекле шишелеш тапканнар. Алар үзләренең газета тарату нукталары бар. Мәсәлән, бу 60 нукта бар дип әйттеләр. Безнең дә андый нукталар бар, ул нукталар безнең нукта дигәнебез ул авылдагы кибет. Газетаны кибеткә китереп җиткәргә кирәк. Аның өчен аерым транспорт чыгымнары кирәк. Ягъни бу ничек дип әйтим, безнең өчен генә түгел, башкалар өчен дә шактый ситрек нәрсә булып чыкты. Газетаны бастыру, яздыртып алдыру гына түгел, таратудан һәм безнең алга инде аерым бер киеренкелек тудыра. Менә монда шуның нинди булса түгел, шактый уңайлы шишелешен күрдем. Моны өйрәнергә кирәк. Безгә генә түгел, башкаларга да. Яңарыш газетасының укучылары белән эшләүе, 30 ел дәвамында югары тираж тотуы, башка регионнар өчен үрнәк диделәр форумда катнашучылар. Юкка гына республика Татарстанда узган чараларда ул катнашып җиңү яулаган газета түгел. Ул чын мәгънәсендә менә үз аслын саклап, 30 ел ул нәрсәне күз алдында тотып уйышкан. Тагын башка регионнарда газетлардан аермалы буларак Яңарышның тагын бер үзенчәлеге бар. Ул Удмуртия татарлары өчен генә түгел, Татарстан татарлары өчен дә нәшер ителә. Чөнки бу газетаны Әгерҗе районы халкы да, татарлары да яратып укый. Форумның тантаналы өлеше опера һәм балет театрында узды. Бөтен дөнья татар конгрессы тарафыннан җибәрелгән Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле концерты. Чарада катнашучылар һәм Удмуртия татарлары өчен шиксез зур бүләк булды. Ижаудан Нәзир Нығманов, Эльвира Вахитова, татарлар. Татарлыкны саклау һәм милли үзаңны үстерү эшендә мәдәният һәм мәгариф хезмәткәрләренең өлеше зур. Свердлов өлкәсе Красноуфим шәһәрендә шундый фидакарь шәхес бар. Сүзебез биредә урнашкан мәдәният һәм ял итү үзәгенең милли мәдәният өлкәсе методисты Мәүлидә Рәфхәт кызы Әхтәмова турында. Соңгы елларда ул Красноуфим халык татар театрын җитәкли. Сөембикә хатын-кызлар клубында дәресләр алып бара. Узган 2020 елда ТССРның 100 еллыгы уңаеннан аңа Бөтендөнья татар конгрессының югары дәрәҗәдәге бүләге, татар халкы алдындагы казанышлары өчен медале тапшырылды. Именно ей будут посвящены песни и танцы. Именно она
Красноуфимның татар җәмгыяте Мәүлидә Әхтәмова булу белән бик бәхетле. Җирле мәдәни һәм ял үзәгенә милли мәдәният буенча методист булып килә ул. Берничә ел Сөембикә хатын-кызлар клубын җитәкли, клуб хезмәткәре булып алганнан соң һәр ел нинди дә булса яңалык уйлап таба. Уйна гармон, татар туй йолалары фестивальләре, чәк-чәк шоу дисеңме, гомумән Красноуфимлылар, татарлар, күрше-тирә авыллар арасында дәрәҗәсе зур аның. Мәүлидә ханым белән без күп еллар аралашып, катнашып, дуслашып яшибез. Бер-беребез белән элемтәне өзмибез. Ул бик татар культурасын күтәрә. Мәүлидә Әхтәмова катнаш гаиләләрдә үскән буын белән дә уртак телне тиз таба. Бүген татар гаиләләрендә тәрбияләнгәннәрнең дә күбесе ана телләрендә аралашмый. Хуш исле, яшел яфраклар ярырлар. Бызлар кузгалыр. Мәүлидә Әхтәмова татар гаиләләрендә йола традицияләрне үстерүгә аеруча зур игътибар бирә. Гаилә учагын саклау татар хатын-кызының иң беренче бурычы ди ул. Үз балаларында да шул сыйфатларны тәрбияли. 3 балам бар. Әлхәмдүлилләһ шөкер. Иң бәхетле әнеймен. Әле генә картәми булдым. 6 айлык ыныгыбыз бар, Тимурыбыз бар. Улы кызым кияүгә чыкты. Икенчесе Екатеринбургта эшләй. Высшее учебное заведение закончила. Улым Уральский федеральный университетның 4-нче курсында укый. Бүген Красноуфимда татарлар халыкның 10% тәшкил итә, ләкин Мәүлидә Әхтәмова һәм аның хезмәте нәтиҗәсендә җирле тормышны татар бәйрәмнәре, спектакль һәм концертлардан башка күз алдына китереп тә булмый. Дәвамлы булсын. Гөлия Садыйкова, Әлфия Габдишева, татарлар, Свердлов өлкәсе. Ул бала чактан татар театры артисты булырга хыяллана. Тик язмышның үз планнары була. Гомеренең 31 елын ул балалар бакчасында тәрбияче булып эшли. Сүзебез узак еллар республикабызның Буа татар дәүләт драма театрында эшләп, лаеклы ялга чыккан, бик күп тамашачыларның яраткан артисты Әминә ханым Шәрәфетдинова турында. Шушы көннәрдә генә юбилейлы туган көнен билгеләп узган шәхес янында безнең хәбәрче Рамис Сафин булып кайтты. Әминә апаны спектакльләрдә күреп белсәм дә, һәм ул күршедәге Буа районында гына яшәсә дә, аның белән очрашып, якыннан аралашканым юк иде әле. Сәхнәдә генә түгел, тормышта да ул һәрчак шаян, җитез һәм җыр телле икән. Әлбәттә, инде беренче сүз аның балачагы, сәхнәдәге беренче адымнары хакында иде. Балалар бакчасында жүргәндә һәрбер концертны, һәрбер була торган тамашаны мин алып барайдым. Әле берсендә хәтерлим, хәзер безнең балалар бакчасы белән чыгып бастык кытларга бер бәйрәмдә. Вот председатель малай сөйләми генә бит. Безнең бергә инде үстек бергә уйна. Тәгәне барып сугып жыктым сәхнәдә. Сөйлисеңме син бүген юкмы дип. Моннан 65 ел элек Буа районының Түбән Наратбаш авылында дөньяга килгән Әминә апа, сабый чаклар яшьлек еллары олыгая барган саен ешрак искә төшә икән ди. Менә зияр кылып чыгасың да, теге ягында Сабантуй иде гомер буе. Менә ничәнче елны гына теге Буа кырыена ясадылар инде. Шуның хәле күңелле, бөтен җимында җиләк җыярга, каен себеркесенә, гомумән инде бөтен авыл халкы шушында ял итеп, шушында гомердә. Гөл шушында. Гомер буе театрда уйнарга хыялланган Әминә апаны беренче тапкыр зур сәхнәгә театрда уйнарга Динә Латыйпова чакыра. Сиңа бер роль бар, Әминә апа. Кеше таба алмыйбыз. Синеке ул Григорий кияүләрендә Палыйти роле. Менә шуннан киттем. Узган гасырның 50нче еллар азагында Түбән Наратбаш авылында салынган Әминә апа укыган мәктәп әле бүген дә сакланып калган. Беренче класстан 2нче класска шунда укыдык. Менә безнең соңгы эштәрдә безнең класс. Менә бу укытучылар бүлмәсе иде. Без якын идек укытучылар бүлмәсенә дә. Һәр вакыт шушында иртүк керәсең, кичкә чыгасың, аннан әле бик күп иде кружоклар. Менә шунда тагын шушы классыбызда, шунда узды безнең гомер. Ул чакта Әминә апалар сыйныфында 24 малай һәм кыз укый. Күп еллар узса да, ул аларның хәзер һәрберсенең кайда яшәп, кем булып эшләүләренә кадәр белеп тора. Бик еш очрашабыз. Мин аларны оештырып кына торам. Кайтыгыз, кайт. Инде без ничәбез юк. Ничәбез юк. Менә шуңа күрә шатланып очрашырга кирәк. Әминә инде кечкенәдән бергә укыган вакытта бөтенесен булдыра торганы, оештыручы. Без инде кечкенәдән артист булыр диядерик, бөтен нәрсәне җиренә җиткерергә тырышабыз. Әлеге авыл мәктәбе Әминә апага белем бирү белән бергә аңа беренче мәхәббәтен дә бүләк итә. Үзеннән 2 сыйныфка олырак булган Рафаэль абый белән алар 45 ел гомер итәләр. Бергә үстек инде, бербез ашап киттек тә. Йөрдек. Армия азатты инде, армиядан
кетті деген кілік, ана солай devam ettiğinde o bizim bir kırını ikinlik kına söyledi уже tıplap biri çıkanıydı. Haris meni bir sen yaşayan apşagıga urnaştırdılar Haris. Men bit seni birinci görüde yarattım Haris. Yaşıydın, şiberydin. Qara bidire şeşliydin. Üzdürüp garmunda oynaydın Haris. Кем әйтмешле бер күрүдән яратышып кавышсак та, тормышта һәр чак җылы җәй генә түгел, буранлы кышыда, җил яңгырлы көзедә булды дип искә ала Әмин апа. Мактанмасыннар да, әйтмәсеннәр дә, бөтен ирләрдә бертисләр, бөтен хатын кызлар бертисләр. Ничектер инде сине Аллаһ Тәала кушкан икән, барыбер юл таба белергә кирәк. Менә бер заман Рафаил Бешой тавышландык та киттем чыгып Казанга. Ай, измимдә куймим, айрылам мәйтәм, Рафаил миңа шулай дип әйтә, Рафаил миңа булай дип әйтә. Апам утыртты мине. Беренче нанамды шәй эчәр тынычланды, утыртты. Мин аларга гомерем буе рәхмәтле, безнең семьяны саклап калганга күрә. Син ди авыл хатыны ди. Сиңа кыен булган чагында күңелең белән авылның һәрбер йортына кирип чыкнанам ди. Ансының ире кайтмаган ди. Бусының әле баласы алай, бусының кайнанасы. Сез шуның хәтлек хан сарайы кебек йортта яшисез ди. Ничек тә ди бер-береңә юл биреп ди. Ничек тә бер-берегезне аңлап ди, яшәргә тырышыгыз ди. O biraz daşmıdır, ben biraz daşmıdır, ben nasıl gitasın da işte. Uzun biten şulay. Яшәргә ни диңгә әйтер идегез? Нишләр кирәк шундый вакытларда? Шартлamaсын өчен пасур. Бурамга чыкмаган. Да, şartlamasın, şuna bir gene нәрсә әйтеп була. Төзімлікте бір-біріне yol беру. Әйе, бу тормышта бар да үтә. Яхшы яшәсәң дә, начар яшәсәң дә гомер уза. Кешегә ике гомер бирелми, һәм узган елларда кире кайтмый. Юлыма чыгасың, кулларың сузасың, оныттың кадерлем дисең дә. Антылмый назларың, яшелегім язлары, исемде, исемде, исемде. Татарстанның Буа районынан Рамис Сафин, татарлар. 27 сентябрь мәктәпкәчә белем бирү хезмәткәрләре көне. Хөрмәтле тәрбиячеләребезгә сабырлык, эшләрендә уңышлар һәм милләтебезгә файдалы шәхесләр тәрбияләүләрен телибез. Язучы Миргазиян Юнус сүзләренчә, әгәрдә һәр лицей, һәр күллият, һәр махсус уку йорты татар теленә мәхәббәт тәрбияләсә, бездә әдәбиятыбызга, телебезгә карата битарафлык та, наданлык та бетәр иде. Ә без сезнең белән сау булашабыз, исән-имин булыгыз.